Театр темасын дәвам итеп, Казан дәүләт мәдәният институты 20 марттан 27-сенә кадәр бөтен дөнья театр көнен бәйрәм итү уңаеннан театр атнасы дип исемләнгән иҗади проект оештыра. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе дә әлеге атналыкка багышлана. Әңгәмәне Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бөтен дөнья театр көне уңаеннан Казан дәүләт мәдәният институты махсус театр атналыгы оештырырга булган. Бу турыда тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без бүген әлеге институтның театр, кино һәм телевидение факультеты деканы Эльмира ханым Галимованы чакырдык. Хәерле көн, Эльмира ханым. Хәерле көннәр. Монда баштан әйтеп кирәктер, әлеге атналык беренче тапкыр гына үткәрелмәгәнлеген, әйме? Нинди максатларны күзәтеп башлаган нигез әлеге атналыкны? Менә әлеге институтка минем килүем дә шушы театр атналыгы башланып китүнең сәбәпчесе дә булды инде. Менә 3нче ел рәттән бу проектны мин җитәкләп барам һәм мин мәдәният институтының шаралары белән кызыксынган вакытта алар театр көнен бер генә көн билгеләп үткәннәр. Мин инде үземнең хезмәттәшләремә зордан кубып, нишләп без аны атналык итеп үткәрмибез дип шундый тәкъдим белән чыккач, Роза Шәйхайдаровна минем фикеремә шулай кушылып китте һәм безне менә шушы шарабызны матур итеп үткәрүдә дәлилләп тора. Әйтәсем килә, быелгы безнең театр атналыгы 20 марттан 27 мартка кадәр дәвам итәчәк. Бүгеннән башланды дигән сүз. Әйе, димәк бүгеннән башланды һәм әлбәттә әлеге шара театр атналыгының башлануы безнең сәгать 10-да башланып китәчәк. Театральләшкән тамашалар белән институтның фойесында безнең студентларыбыз бик күңелле генә шаралар әзерләделәр. Майданчыклар дип әйтер идем мин аны театральләшкән һәм сәгать 11-дә аның официаль рәвештә инде ачылу тантанасы була. Безгә инде күп кенә мәдәният өлкәсендә эшләүче вәкилләр килеп безне тәбрик итәчәк. Быелгы театр атналыгының үзенчәлеге дип әйтер идем мин. Театрларыбызның безгә кунакка килүе. 20 март көнне безгә спектакль белән театр Камал театры киләчәк, Мәхәббәт ФМ спектаклен тәкъдим итәчәк. 21 март көнне безгә Әлмәт театры Кайда минем илем спектаклен күрсәтәчәк. 22 март көнне Буа театры Дәрвиш спектакле куярга ниятләде. Шуңа күрә рәхим итегез дип әйтәсе килә. Бу спектакльдән карый алмый калган кешеләр сезгә рәхим итә алалар. Әйе. Һәм шуны да әйтеп үтәсем килә, 21 марттан 24 мартка кадәр безнең өлкән шәхесләребез, минем коллегаларым мастер-класслар безгә тәкъдим итәчәкләр. Һәм ул инде режиссура буенча актерлык осталыгы, сәхнә хәрәкәте һәм сәхнә теле. Татар телендә, рус телендә безнең мастер-класслар уздырабыз. Булар кемнәр өчен инде? Бу әлбәттә безнең балаларыбыз өчен уздырабыз бу әлеге шараларны сәнгать мәктәпләреннән һәм төрле театраль кружоклардан дип әйтим инде, студиялардан безгә мөрәҗәгать итә алалар. Алар регистрация узып безгә рәхим итә алалар. Керү бушлай һәм бу мастер-классларны узгач, минем уйлавымча, алар бик хуп калырлар. Һәм шуны да әйтеп үтәсем килә, атна дәвамында безнең студентларыбыз бик зарыгып үзләренең курс эшләрен һәм диплом спектакльләрендә тәкъдим итәчәкләр. Әлеге спектакльләрдә шулай ук бушлай булачак, бары тик шушы театр атналыгы кысаларында. Һәм әлбәттә безнең тамашачыларыбыз әлеге спектакльләргә килеп тамаша кыла алалар һәм безнең мәртәбәле жюри әгъзалары, бездә эшләп киткән ветеран укытучыларыбыз шушы спектакльләргә бәя биреп, без инде театр атналыгының ябылу тантанасында 27 март көнне аларга төрле номинациядә бүләкләр тапшырабыз. Иң яхшы роль, иң яхшы ир-ат роле, хатын-кыз роле, икенче пландагы роль һәм иң яхшы спектакль. Шуңа күрә студентларыбыз бик зарыгып көтә әлеге театр атналыгын. Алар ел буена әзерләнәләр. Алар өчен бу бик зур стимул әлеге бүләкне алу. Һәм шуны да әйтеп узасым килә, 24 март көнне без Аш шигърият серләреңне дигән шулай ук шигъри музыкаль кичә тәкъдим итәбез. Татар телендә аны Эльмира Мифтаховна Хамматова әзерли. Һәм безнең яшь режиссерыбыз Артур Емихуллин. Һәм инде театр атналыгы ябылу тантанасында без инде бар тамашачыларны көтеп калабыз, чөнки тамаша бик күңелле һәм әйткәнем үзе умча инде номинацияларын тапшырган вакытта дулкынлану мизгелләрен күрү, студентларыбызның шатлану йөзләрен күрү безнең өчен зур бәхет. Атналыкны тулы бер бәйрәм икән бу атна дәвамында дәвам итә торган бәйрәмиме? Амин шулай булсын, иҗат уңышларыгыз саекмасын, яңадан яңа талантлар истәлсен безнең театр өлкәсендә булмасын, башка өлкәдә булмасын, уңышлар насыйп булсын сезгә. Рәхмәт бик зур. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз.